Мен быйылгы жюрида булмагач, ниндирәк әсәрләр килгән, ничегрәк бәхәсләр булган, чөнки жюрида бәхәсләрдә була белән узган елгы жюрида мен инде һәрбер укыган әсәргә үземнең рецензияны язып алып килеп, чөнки шул хәтле күп әйбер укыгач анда буталып та үтәргә мөмкин. Мен үземнең фикеремне һәрвакыт әйтеп килдем һәм жюриның фикере белән ул бик тә килеп бетмәде. Ләкин үземнең фикеремне әйттем, жюри үзенең карарын чыгарды инде. Менә быелгы нәтиҗәләр буенча мин бик үземне горур хис итәм, чөнки безнең язучыларыбыз бу бәйгегә бик актив кушылып киттеләр. Менә 10 номинация арасында бугай инде әгәр дә ялгышмасам, безнеңкеләр 9 номинациядә төрле форматта төрле урыннар алдылар. Димәк, бушка түгел бу бәйгедә катнашу. Безнең язучыларыбызның көчен дә күрсәтә, эчке халәтен дә күрсәтә, оларның энергиясын да күрсәтә, һәм инде менә шушы бәйгеләргә булган мөнәсәбәтен дә күрсәтә. Олар бик теләп кушылып киттеләр. Инде романнарга килгәндә, менә күптән түгел романнарны исемен бастырдылар. Анда миңа иң яхшысы таныш инде Зәбир Гыймаев. Чөнки ул күптән инде безнең Түбән Камада яши һәм күптән иҗат белән шөгыльләнә. Ул бик нык аралашып яшәми безнең белән, дөресен әйтергә кирәк. Ләкин менә шушы бәйгеләр аның иҗади дәртен кузгатып җибәргәннәр. Узганда да аның исеме күренгән иде. Һәм менә тагын менә шундый романда 3нче урынны алды. Димәк, безнең инде жюри әгъзалары аңа игътибар иткәннәр икән. Димәк, буш түгел инде. Гадәттә инде Зөлфәт Хәким 2нче урынны алган. Безнең инде ул бик төпле фәлсәфә белән бәйләп бирә ала торган. Һәм инде безнең инде Уфада яшәүче Әлфис Аязов, аның китабы да чыкты монда, шул шагыйрь дә, прозаик та. Димәк, жюрига менә бу әсәрләр ошаган. Димәк, инде татар укучысына яңа авторларыбыз, үзләренең яшьләре белән бик яшь булмаса да, яңа авторлар да барып җиткән. Мин инде нинди бәхәсләр булгандыр, ничектер караганнардыр дип романнан әйтә алмыйм. Роман язарга тотынган язучылар инде нәрсә дип әйтим инде, буш кешеләр түгелдер. Аларның әле урын алмасалар да Казанлыкларында яки Майдан журналында басылу мөмкинлеге бар бит. Тәкъдим итсәләр, без инде аларны укырбыз, күрербез.